Хайырлы күн Татарстан, хайырлы күн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 30 май сишәмбе. Туры эфир студиясында сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлим. Тапшыруыбызның иҗат төркеме белән бергә сезгә матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн календар битләрендә үзенчәлекле бәйрәм белән билгеләнгән. Тузгана калдырган сары төсле борыннар көне. Ләкин безнең регионда тузганаклар чәчәк атып бетерде инде. Бәйрәм итер өчен сәбәп юк дисезме? Бар. Бүгенге көн тарихка тагы нинди вакыйгалар белән кирип калган, алдагы минутта шул турда кыскача булыр. Бүген халыкара феминизм, ягъни хатын-кызларның бәйсезлеген игълан итүче көн. 1431 елның 30 маенда Жанна д'Аркны җәзалап учакта яндырып үтерәләр. Көнне сайлап алу шуның белән бәйле. Бүгенге көндә хатын-кызлар ирләр белән бер рәттә уңышлы гына дәүләт белән идарә итәләр. Һәрбер 5нче Нобель лауреаты хатын-кыз. Бүген халыкара склерозга каршы көрәш көне. Авыру баш миенә, күз нервысына тискәре йогынты ясый. Көннең максаты склероз турында, авыру аркасында килеп чыккан эзлегүләр, дәвалау проблемалары турындагы мәгълүматларны киң җәмәгатьчелеккә җиткерү. Тапшыруыбызны Татарстанның халык язучысы Рабит Батулла дәвам итә. Бүген ул Сөембикәгә багышланган чираттагы дәресендә Ханбикәнең образына тукталыр, рәссамнар иҗат иткән портретлары белән таныштырып китер. Шулай ук алдагы дәресләрдә сөйләп киткән Казан ханлыгы тарихына йомгак ясар. Соңыннан сүзебезне кунакларыбыз белән дәвам итәрбез. Алар инде студиядә сезнең белән очрашуны түземсезлек белән көтәләр. Сөйләшүебез Саф Татарча балалар радиосының Саф музыка проектына багышлана. Бездән аерылмагыз. Sen sağlarmısınız? Сөембикә дәресен дәвам итәбез. Сөембикә рәсемнәре байтак. Бүгенге көндә хәзер түгел генә санын әйтеп булмый, ләкин бер 10га якын Сөембикә портреты бар. Рәшит Төхфәтуллинның рәсемен карыйк әле. Менә Рәшитнең күзаллавынча Сөембикә менә шулай булырга тиеш дип әйтә ул. Әлбәттә, тарихның һәм рәсем үзенең рәсеме сакланып калмаган шәхесләр турында рәсем ясаганда яки роман язганда бәхәсләй берләр күп була инде. Кемгәдер шарык мөмкин, кемгәдер шамаска мөмкин. Менә художник аны шулай итеп күрә. Менә икенче шул ук рәссамның тагын Сөембикәне сурәтләгән җире бар. Ул Сөембикәнең Сафагәрәй ханның кабре белән хушлашуы, бәхилләшүе, менә кабер ташын кушып елаган дигән мәгълүмат калган бит инде тарихта. Менә ул шулай күз алдына китерә һәм бу монда мин әйтер идем, тарихилык бар. Күрәсезме, кабер дигәчтә без бүгенге көндәге Чардуган утыртылган теге арматурадан утыртылган кабер генә түгел, ә мавзолей дип күз алдына китерәбез. Ханның кабере ул мавзолей ишенә кирип, һәм тагын берничә кешене куярлык мавзолей. Һәм моңа дәлил итеп мин тагын бер рәсем күрсәтәсем килә. Менә шул чорлагы солтанның мавзолее, ягъни төрбәсе. Без аны төрбә дибез. Менә күрәсезме, бу бина эчендә, мавзолей эчендә тагын табут, тагын ана шундый хәрефләр белән нәкъ Төхфәтуллин шушына бу рәсемне ул күрмәгәндер дип уйлыйм, чөнки ул миндә генә хәзер. Менә шулай күз алдына китерәм. Шул чордагы бу солтанның кабере, солтан кабере. Менә шулай булырга тиеш дип фаразлыйм мин үзем. Аннан соң Чыңгыз Әхмәровның рәсеме бар Сөембикә, тагын башка рәсемнәрнең Фуат Валиевның бик матур рәсеме бар Сөембикә турында, аны мин монда алып килә алмадым. Менә моны күрсәтеп булмый инде. Бу күрсәтсәң күренмәс телевидениедән. Ләкин аны әйтеп китәргә кирәк. 75нче елны миңа Бакудан шушындай хат белән рәсем килеп төште. Батуллага син Сөембикә белән кызыксынасың дип. Менә Сөембикә белән Үтәмеш ханның Ханбикәнең алып китү сурәтләнгән, күрәсезме? Монда кулын артка куеп бәйләнгән татар сугышчысы да бар. Монда дая, ягъни баласын карап тора торган киңәшчесе дә бар Сөембикәнең. Үтәмеш тә сурәтләнгән. Монда тынлык беренчедән бу име һәвәскәр фотосы, икенчедән бу киләм. Бу киләмнән алынган. Ягъни буяулар белән ясалган түгел, киләм ковердан алынган име, шуңа күрә.
Менә баягы рәсемне нинди кабер булырга мөмкин дигәндән, менә тагын бер урта гасыр миниатюрасын китерәм. Урта гасырда бер мәшһүр ханның кабере менә бу. Күрәсез, ул яланда. Ана аның да төрбәсе бар үзенә күрә. Һәм өстендә дә кабер ташы бар. Кемдер ятып җылый, үзенең сөйклесен күмгән име, җирләгән. Бу күрәсең име алар бер-берсеннән өйрәнгәннәр. Һәм менә инде иң кызык рәсем бу инде. Иң беренче рәсеме Сөембикәнебез нинди икәнен кыяфәтен күз алдына да китерә алмый идек. Үз фаразыбыз белән генә эшлибез бит инде бу очракта. Менә монда билгесез рәссам ясаган, менә билгесез рәссам ясаган рәсем. Бу инде байтак еллардан бирле бу 18-нче гасыр рәсеме. Кем ясагандыр билгесез. Бу буяулар белән киндергә ясалган бер кайчанда бозылмый торган рәсем Сөембикәне ул рәссам әнә шулай күз алмый. Ана анда бит алтын тәңкәләр белән, хаситәләр белән, көртәйләр белән, ягъни камзул дигән сүз име. Һәм үтәмешнең дә башында ул вакыттагы таҗ күрәсең инде. Менә дая аның кырында тәрбияче хатын, һәм күрәсең сугыш эшләре буенча анда бер карачымы анда яки гаскәр башлыгымы сурәтләнгән. Бу оригиналда оригиналның күчермәсе. Оригиналның күчермәсе. Менә Сөембикә рәсемнәре турында кыскача гына мәгълүматлар шулар. Инде хәзер Казан ханлыгы инде тәмам иттек. Казан җиңелде. 1552 елның 2 октябрендә Казан бөтенләй тулысы белән Мәскәү хакимиятенә күчә. Һәм Ходяковның язуына күрә, Ходяков гаять дәрәҗәдә җитди тарихчы, Казанның таш өстендә таш калмасын дигән Иван патша һәм bütün биналарны җимереп бетерәләр. Бик сирәк кенә кала яки төпләре генә кала, яки инде ниндидер бер файдаланырга кирәк булган чиракта гына кайбер биналарны калдыралар. Мәсәлән, бурынгы Казаннан калган бина дип хисаплыйбыз Сөембикә манарасын. Һәм аның янында Нургали мәчете дип атала. Зәңгәр шалкан белән торган да бит. Ана сез күрәсез аны аларны хәзер. Ана экраннарыгызда бу Нургали мәчетенең калдыклары. Ана ул шалкан соңыннан куелган. Ул теге чалмага ашатып эшләнә торган рус чиркәүләренә дә кергән. Ул татар йогынтысы, татар архитектурасының йогынтысы. Ул вакытлыча гына куелган. Элек анда манара булган. Бу манараның төбе. Менә инде астарак хәзер без кирип йөри торган министрлыкларга кирип йөри торган ак бина ул Нургали капкасы дип атала. Нургали капкасы да борынгыдан калган булырга тиеш. Капкаларның бөтенесе дә борынгыдан калган һәм шулык атамалар белән аталалар ул капкаларда. Инде җомгаклау дәресенә килеп җиттек без Казан ханлыгына. Казан ханлыгы бик аз яши. Нибарысы 100 елдан артык, 106 ел бугай яши һәм ул инде bütün ханлыкларның җимерелүен башлануы шырына китереп чыгара. Казан ханлыгы егылганчы әле русларның йогынтысы Кавказга да юк, Сибиргә дә юк, Нугайларга да юк, бер җиргә дә юк әле. Чөнки Казан капка булып тора. Әле Сибир ханлыгы да рәхәт яши, Астрхан да рәхәт яши, Казан ханлыгы, Кырым ханлыгы мустақил, Урта Азиядә халыклар, Һиндстан, Әфганстаннар тыныч яши. Чөнки әле Казан җимерелмәгән. Менә инде Казан җимерелгәч башлана эшләр. Астрхан китә, Сибир ханлыгы китә, Нугай ханлыгы китә, һәм инде яулап алу, Мәскәүнең яулап алу сәясәте bütün дөньяга тарала башлый. Иң соңыннан Кырым ханлыгы җимерелә 19-нчы гасырда. Шуннан соң инде Россия территориясендә мустақил мөселман, татар, төрек дәүләтләре калмый. Менә кыскача гына Казан тарихы шушлай. Без туры эфирдә эшлибез. Хәерле, матур көннәр теләп дәвам итәбез. Саф татарча балалар интернет радиосы Саф музыка проекты тәкъдим итте. Аның максаты һәм нәтиҗәләре турында тулырак без студиябызның кунаклары белән сөйләшербез. Хәерле көн, исәнмесез Шупан ханым, хәерле көн Рөстәм. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез.
Саф музыка проектына 1 февральдә старт бирелә һәм менә инде нәтиҗәләр ясарга вакытта килеп җитте. Максаты да әлеге проектның изгеләрдән дип әйтәсе килә. Бу киләчәк буыннарга матур мирас калдыру. Менә тагы ниләр сыйдырган шушы проект үзенең эченә? Саф музыка проекты ул Саф татарча балалар интернет радиосы кысаларында туды һәм ул безнең Татарстан Республикасы рәисе каршындагы комиссия һәм яшьләр эшләре министрлыгы белән берлектә эшләнә, алар ярдәме белән эшләнә. Бу проектның төп максаты безнең балалар радиосының беренчедән фондын туплау, аны киңәйтү, балалар башкаруында академ музыканы җыю һәм менә шул исәптән чыгып безнең Казан шәһәрендә музыка мәктәпләрендә, сәнгать мәктәпләрендә укучы балаларны туплау, берләштерү, аларны студияләргә алып яздыру һәм менә иртәгә безнең йомгаклау концертыбыз була һәм әле күп тагын бик күп максатлар куйган идек шушы проект эчендә. Аларның да берсе ул клип төшерү. Аның турында әле тагын берничә сүз әйтеп китермен. Әлегә хәтле без беренче этапны үттек, гаризаларны кабул иттек, балаларны студияләргә алып бардык һәм әле ярты июнь дәвамында алып барачакбыз һәм менә иртәгә безнең йомгаклау концертыбыз ала бирсә. Әйе, менә студиябызның яшь кунагы белән дә танышып китик әле. Рөстәм, тамашачыларын да үзең белән таныштырсаң иде. Мин Якупов Рөстәм. Миңа 12 яшь. Мин Абдулла Алиш исемендәге 20-нче гимназиядә һәм Александр Ключерев исемендәге 7-нче музыка мәктәбендә укыйм. 5-нче класс бетердем. Ага, 12 яшь бугай сиңа, име ялгышмасаң. Әйе. Ага. 31 майда йомгаклау концерты дип әйтте. Бу бит инде безнең иртәгә, ул композиторлар союзында узачак, кемнәр катнашачак. Гомумән алганда менә бу проектта җиңүчеләр юк бугай. Әйе, дөрес, Эльза, бу проектта барысы да җиңүче дип әйтер идем мин. Әйе, һәм без гаризаларны кабул иткәндә берничә юнәлешне истә тоттык. Бу безнең татар классик композиторларның әсәрләре, алар ике юнәлештә вокаль әсәрләр һәм инструменталь әсәрләр, шулай ук татар фольклоры шушы ук юнәлешләрдә һәм балалар үзләре иҗат иткән әсәрләр. Менә шушы номинацияләрдән чыгып без концерт программасын тупладык һәм ул чыннан да иртәгә 31 май көнне Композиторлар союзы берлегенең залында үтәчәк һәм бу залны сайлавыбыз да безнең очраклы түгел, чөнки менә безнең радиобызда гомумән шушы проектыбызның гимнына әйләнгән җырыбыз бар. Ул Резида апа Ахиярова иҗат иткән Ринат абый Харис сүзләренә язылган җыр. Бездә яшәрбез 80нче елларда язылган җыр. Аның видео тасмасы менә шушы елларда булган һәм ул язманы Композиторлар союзы берлегенең залында язганнар. Шушы җырга карата шушындай мәхәббәт булгач, без радио төркемебез белән дә җырлап йөргәч, балалар да яраткач, без аны гимныбыз иттереп куйдык һәм менә шушы безнең вокалистларыбыз, крифейларыбыз дип әйтәбез бит инде, катнашкан клипны төшердек, 3 буынны очраштырдык монда. Безнең алтын фондыбызның чыннан да танылган атаклы безнең башкаручылар берничә исемен әйтеп китсәгез? Әлбәттә, берничә исемгә килгәндә хәтерләсәгез, ул видео тасманы анда Асаф Абывалиев, Венера Паганеева, Айдар Фәзрахманов, Рима Ибрагимова кебек җырчылар рояль янында тезелешеп, Резида Ахиярова аларга шушы җырны аккомпанировать итеп, алар шушындай матур видео тасма калдырганнар һәм без аны яңарттык, 3 буынны очраштырдык. Өлкән буын, урта буын җырчылары Артур Исламов, Илгиз Мөхәддинов, Алина Шәрифҗанова, Эльза Исламова, тагын бик күп җырчылар һәм беренче музыка мәктәбеннән Ахунова Гүзәл Мансураны җитәкләвендә Сөембикә ансамбле да катнаша. Иртәгә без аны тәкъдим итәбез концертта. Әйе. Менә Рөстәм безнең уен кораллары оркестрында баянда уйный икән, шул турыда да тагын сөйләп китсәң, Рөстәм. Мин музыка мәктәбендә балалар халык уен кораллары оркестрында баянда уйныйм. Миңа анда бик ошый. Минем укытучым Заназовский Иван Андреевич. Иван Андреевич шуны әйтеп китик әле. Бүген безнең студиядә ул менә кадр артында утыра, иртән килеп, инде Рөстәм белән төрле шигырьләр башкарды. Рөстәмнең бүген баяны аеруча матур яңгырасын өчен инде алар күнегүләр башкардылар, әзерләнделәр чыгыш ясарга. Шулай бит. Фонотека булдыру тагын бер максат менә бу сезнең. Бу ни өчен мөһим? Аны тамашачылар кирип тыңлый алалармы? Менә радио тыңлаучылар шул турыда да әйтеп китсәгез иде. Без бит инде интернет радио, һәм безнең сайтыбызда аерым бер бүлек
үзенчәлек булачак шушы проектка багышланган һәм біз анда ирекле фонотека тупларга булдык. Менә шушы язмалардан һәр баланың, һәр студияга барып яздырган баланың музыкаль әсәре шушында тупланачак һәм теләгән кеше, теләгән бала аны шунда кереп, үзенә дә алачак ул язманы һәм үзендә тыңлый алачак һәм әлбәттә без радио фондын киңәйтеп бит инде эфирга да бирәчәкбез шушы безнең музыкаль әсәрләребезне. Ничә чама белән менә бүгенге көндә анда әсәр керәчәк? Бу билгелеме, әле юкмы? Әйе, безнең процессыбыз бик актив рәвештә хәзер дәвам итә. Һәм гаризаларга килгәндә без 120дән артык гариза кабул иттек. Бу Казан шәһәрендә генә үткәрелә бит инде безнең бу проект әлегә. Ни өчен менә белдерим әле сезнең каршы? Ни өчен Казан шәһәренә интегез? Ни өчен республиканы биләмәдегез? Әйе. Республиканы билгеләү Алла бирсә безнең хыялларыбызда, ниятләребездә, әмма дә ләкин барыбер безнең шушы проектыбыз безнең Казаныбыздан инде бу хәбәр таралган. Чөнки Әлмәттән дә килеп иреште безгә гаризалар һәм без аларны бик шатланып кабул итеп алдык. Карлыгач дигән ансамбль, инструменталь ансамбль иртәгә концертта чыгыш ясый, Әлмәттән хәтле киләләр. Әйе. Һәм менә шу 120 гаризадан 70тән артыгы студиядә яздырылачак. Әйе, Менә Рөстәм уйнавыда сезнең радио дулкыннарыгызда яңгырайчак икән. Рөстәм, син дә яздырып кайткансың икән, шул турыда да әйтеп кит бер-ике сүз безгә. Күптән түгел мин Саф радиосын белән таныштым. Без анда студияда язылдык. Миңа анда бик ошады. Һәм? Үзеңне дә тыңлыйсың киләме менә бу уйнавыңны? Ишетәсең киләме радиодан? Безнең инде менә шулай ук һәм тамашачыларның синең уйнавың да бик ишетәсебез килә. Бүген иртәннән син якын дустыңны баянны күтәреп килгәнсең. Нәрсә башкара безгә Рөстәм бүген? Әйе, бүген Рөстәм безгә татар халык биюен, Бишле бию дигән музыкаль әсәр башкара. Укытучысы, остазы Иван Андреевич Заназовский эшкәртмәсендә. Рәхим ит, Рөстәм. Молодец, Рөстәм, булдырдың. Зур уңышлар телибез сиңа, ярыймы? Матур, балкып, менә шундай тора торган йолдыз булып сәхнәләребезнең түрендә уйнарга язсын үзеңә, ярыймы? Матур киләчәк сиңа. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Бик матур проектка старт биргәнсез, инде яңаклау да ясыйсыз һәм инде шуныңны теләп каласы килә, әлеге проект дәвамлы булсын иде. Бик зур рәхмәт сезгә, матур уңышлы көннәр. Бүгенгә менә шулар, һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.